кеше ферденгалыклар студияда Мирим Мавзалова бүгінгі шығарылышта. Туған яқта 40 көне аграриялар икмәк үстерү һәм уңышны саклау серләре белән уртаклаша. Ерак юлга чыгар чак җиткән. Мәктәпләрдә һәм политехник техникумда чыгарылыш кичәләре узды. Спорт һәм рок бер дулкында. Яшьләр көнендә ГТО мәйданчыгы ачылды һәм рок-концерт үтте. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Мөслим районында 40 көннән үткәрү күркәм традициягә әверелде. Аграриялар әлеге чарада тәҗрибә уртаклаша, бер-берсенең эш алымнарын, яңа технологияларны өйрәнә. Быел 40 көне беренче булып Туган як агрофирмасы мәйданчыгында узды. Төбәгара дәрәҗәдәге эшлекле очрашудан Рәмилә Сәләмова репортажы. Мөслим кырлары илнең төрле почмакларыннан килгән белгечләрне кабул итте. Туган як агрофирмасы оештырган 40 көне мәйданчыгына Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә аграриялар агылды. Һәрберсенең максаты бер: заманча технологиялар кулланып, җирнең һәр гектарыннан нәтиҗәле файдалану юлларын табу. Безнең монда Удмуртия республикасыннан да кунакларыбыз бар, Башкортстан республикасыннан да кунакларыбыз бар, үзебезнең Татарстан республикасыннан тоже кунакларыбыз бар. Монда инде бүгенге көндә 120 дән артык хуҗалык җитәкчесе, төрле төбәкләрдән. Биредә очрашу очраклылык кына түгел, ә зур бизнес һәм фән хезмәттәшлегенең логик дәвамы. 40 көнен оештыру идеясе нәкъ менә уртак эшне масштаблау, яңа партнерлар табу теләгеннән барлыкка килгән. Проводим третий раз День поля, и несмотря на нашу, скажем, молодость, в этом вопросе мы сегодня можем с гордостью заявить, что мы проводим с компанией Амазона, которая сегодня лидер в области обработки почвы и других различных сельхозработ. Наше ожидание сегодня в первую очередь это обмен опытом, чтобы наша земля была на хорошем счету, чтобы мы могли показать, что мы умеем. Туган як агрофирмасы соңгы елларда Орлыклар академиясе һәм Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты белән тыгыз элемтәдә эшли. Нәтиҗәдә кырларда югары сортлы бодай һәм арыш культуралары үстерелә. Уңдырышлы бөртекләр Чаллы икмәге компаниясенә барып ирешә һәм табыннарыбызга иң сыйфатлы икмәк булып кайта. Тәҗрибә мәйданчыгында язгы һәм көзге бодай делянкалары аерым игътибарга лаек булды. Биредә татар селекциясе сортларының дәрәҗәсе бик югары. Очень устойчив. Полевая устойчивость к болезням, можете отметить, что у него зеленый лист до низа. И такое сохранится еще длительное время. Сыйфатлы орлык икмәк пешерү өчен генә түгел, терлекчелекне үстерүдә дә зур роль уйный. Агрофирманың баш агрономы терлек азыгы әзерләү серләре белән уртаклашты. Бүгенге яшьлек кырлар терлекчелек тармагының ышанычлы нигезе. Можно сеять как по технологии наутил и по обработанной почве. Разделали оба этих варианта, показала неплохая урожайность. 40 көнендә фәнни ачышлар белән бер рәттән кунакларга заманча авыл хуҗалыгы техникалары да тәкъдим ителде. Тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы күрсәткәнчә, Мөслим аграриялары заман агымы белән бергә атлый. Рәмилә Сәләмова, Динар Нурудинов, Мөслим телевидениесе. Җир эшен туган ягын яратучылар яшьләрне авыл хуҗалыгы формированиеларына эшкә көтәләр. Авыл хуҗалыгына эшче көчләр һәр вакыт кирәк. Районда авыл хуҗалыгы белгечләрен Мөслим политехник техникумы әзерли. Узган җомгада ул 28 укучысын олы тормышка озатты. Техникумда узган чыгарылыш кичәсендә Фәридә Гайнетдинова катнашты. Тантаналы чарада район башлыгы Альберт Хуҗин, район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина, финанс палатасы җитәкчесе Наиля Бубекова, Август Мөслим агрофирмасы генераль директоры Юрий Янковский, Агромастер җитештерү компаниясының җитештерү буенча директоры Ислам Исламов катнашты. Мәртәбәле кунаклар укучыларга котлау сүзләрен һәм теләкләрен җиткерделәр. Район башлыгы техникум тәмамлап, ил чикләрен сакларга киткән 5 егетнең әти-әнисенә улларының дипломнарын тапшырды. Мин инде ышанам сезгә төпле әйбәт белем биргәннәргә бәйме. Без ышанабыз, что сез ул белемнәрегезне кулланып, инде достойный иратлар, достойный хатын-кызлар булып, матур иттереп инде хезмәт иттерсез, ә кулыгызда булган документ ул мөмкинчелек бирә, только үзеңә генә иренмәскә кирәк. Техникум директоры Илнар Миргалимов укучыларын тәбрикләп, әти-әниләргә һәм укытучылар коллективына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Техникумны тәмамлаучы укучыларга урта белем турындагы аттестатлар һәм урта һөнәри белем турындагы дипломнар тапшырды. Шушы профессия сезгә киләчәктә үзегезгә ярдәм булсын, шушы профессиягыз буенча эшкә кергәч инде кеше эшләгәч зарплатасы да булырга тиеш. Бу зарплата сезнең
кофеға ғана түгел, өзіңіздің мечтаңызға да жетсін, достойный зарплата алып, өзіңіздің орныңызды тауып, Müslümümüzге қайтып, Müslümде мотор итеп эшләргә. Шараның мәртәбәле кунаклары район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина да укучыларны техникум коллективын һәм әтиәниләрне бәйрәм белән тәбрикләде. Яшь белгечләр Август Мөслим компаниясыннан һәм Агромастер җитештерү компаниясыннан эшкә чакыру да алдылар. Хочу пожелать вам самым главным здоровьем, чтобы на этом пути было у вас здоровье, сопутствовала удача, успехи. Родителям большое спасибо. Техникумны тамамлаучы укучылар кулларына авыл хуҗалыгы техникасын һәм җиһазларны эксплуатациялау һәм ремонтлау, автомобильләрне ремонтлау һәм аларга хезмәт күрсәтү мастеры, пешекче кондитер белгечләре буенча дипломнар алдылар. Алар инде безгә мәктәпкә килгәндә бәләкәй балалар, сабыйлар кебек инде җегет булып чыккачтан, җегеткә әйләнәчтән без аларны менә шулай торып чыгарабыз. Бер яктан инде ул күңелсез моментларда, чөнки 4 ел гомереңне бирәсең аларга, тәрбиялисең. Икенче яктан инде алар инде үзеңнең укучыларың булып чыгып киттеләр мөстәкыйль шәхес булып. Минем малай инде 2 ел укыды бу техникумда. Без бик канәгать бу техникумнан. Бөтен мөмкинлекләр бар. Нәрсә әйтим инде, укуны әйбәт кенә бетереп, үз теләкләре тормышка ашсын, үз юлларын тапсын иде инде. 4 ел уку дәврендә төрле хәлләр булды инде. Балаларны тәртиптә дә тотарга кирәк, уку белемне тикшерергә дә кирәк. Шуңа карамастан безнең класс җитәкчебез, куратор Илдар Мөндиров шул хәтле тәртипле, шул хәтле менә ата-ананың хәленә керә торган, любой проблема булса, менә любой вакытта шалтыратып ата-ананың күңелен тынычландыра торган укытучы миңа шәхсән үземнең исемнән һәм улым Нияз исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мондагы укытучыларга, мондагы директорларга һәммәсенә дә рәхмәт. Безнең балаларыбызга менә һөнәр биргәннәр өчен. Бәйрәм чарасы матур җырлар һәм тәбрикләү сүзләр белән үрелеп барды. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Чыгарылыш кичәләре ел сайын уза, әмма һәр чыгарылыш кабатланмас тарих. Ел сайын мәктәпне яңа буын укучылар тәмамлый. Укытучылар шәкертләре белән саубуллаша. Күз яшьләре, рәхмәт сүзләре, киләчәккә өметләр, булар барысы да һәр чыгарылыш кичәсенең аерылгысыз өлеше. Быелгы чыгарылыш кичәсе ничек узды? Яшьләр мәктәп бусагасын нинди хыяллар белән атлап чыкты? Шул хакта Гөлнат Җәлилова репортажында. Син бит минем җылы оям идең. Зур хәзинәм, иң зур мәртәбәм. Районыбызның 11-нче сыйныф укучылары өчен матур истәлекле чара чыгарылыш кичәсе узды. Быел районыбызның 6 мәктәбен 55 укучы тәмамлады. Укуда аеруча зур уңышларга ирешкән өчен урта гомуми белем бирү турында аерым үрнәктәге аттестат һәм алтын медаль белән 11 райондашыбыз бүләкләнде. Тагын 3 укучыга көмеш медаль тапшырылды. Иң шатлыклы шул ук вакытта бераз ямансу табылган бәйрәм белән егет-кызларны район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрикләп, матур теләкләрен җиткерде. Сезнең авырлыкларны үтеп чыгарга инде һәрберегезнең характерыгыз, якын дусларыгыз бар. Шулай бит инде мәктәп елындагы дуслар, алар гомер буена иң якын дуслар булып калалар. Һәм инде тагын бер тапкыр кабатланып, һичшиксез тормышыгыз бик матур булыр, матур гаиләләр корып, балалар табып, Алла берсәйме, Мөслимебездә, Мөслимдә булмаса Россиядә, Татарстанда, чит илләр кая гына булмасын, кая булсагыз да иң мөһиме бәхетле булыгыз, файдалы кеше булыгыз, кешелекле булыгыз, файда китергез. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина егет-кызлар белән горурлануын белгертте, үгет-нәсихәтләрен җиткерде. Мәктәп еллары кеше тормышында иң истәлекле, иң бәхетле мизгелләр булып истә кала. Инде алдагы тормышыгызда сезнең юлдаш булырлык, һөнәр сайларсыз һәм үзегез теләгән уку йортына керерсез дип ихлас ышанам. Ата-аналар, укытучылар һәм килгән кунаклар рәхмәт сүзләрен әйтте, истәлекләр белән уртаклашты, иң мөһиме рәхәтләнеп күңел ачты. Эльвира Зарипова быел кече улының чыгарылыш кичәсендә дулкынлануын яшерми. Аның да мәктәпне тәмамлаган егет-кызларга әйтер сүзе бар. Мин шуны әйтәсем килә. Үзегезнең көч-куәтегезне югалтмыйча, табигать белән табигатегезне тагын да үстереп, алга, яңа үрләргә атлавыгызны һәм ышанычлы адымнар белән үзегезнең куйган максатларыгызга барып җитүегезне телим.
Зарина Нуртдинова татар әдәбияты буенча республика олимпиадасы призеры, күп санлы фәнни-гамәли конференцияләр җиңүчесе, җәмәгать эшләре активисты, лидерлык сыйфатларын туплаган кыз мәктәпне көмеш медальгә тәмамлады. Бүген бик дулкынландыргыч көн. Безнең бүген бәйрәм. Бүген без аттестатлар алабыз, безгә медальләр өләшәләр. Һәм мин шушы бәйрәмдә бар кешегә дә сабырлык телим, үзенең теләгән уку йортына керергә телим һәм барысы да әйбәт булсын. Бердәм дәүләт имтиханнары артта калды. Укытучылар да үз хезмәтләренең матур нәтиҗәләрен күреп сөенәләр. Как учитель могу сказать, что русский язык действительно очень самый сложный язык. Если говорить про свои результаты, то в этом году ученица нашей школы стала высокобальником, набрала 83 балла по русскому языку. Желаю всем таких же высоких достижений. Бәйрәмгә ераклардан махсус кайтучы кунаклар да бар. Югары уку йортын тәмамлаган егет-кызлар бүгенге чыгарылыш сыйныф укучыларының хәлен бик аңлый. Вот я вчера только окончил, можно сказать, университет. Я хочу, чтобы они также окончили, сегодня радовались, как мы, что окончили университет, и потом, чтобы в дальнейшем у них все было хорошо. Чыгарылыш кичәсе мәктәп белән саубуллашу гына түгел, яңа тормышка беренче адым да. Алда яшьләрне яңа юллар, яңа сынаулар һәм зур мөмкинлекләр көтә. Мәктәптә узган еллар күңелләрендә иң якты хатирәләр булып сакланыр. Без дә чыгарылыш сыйныф укучыларына хыяллары тормышка ашуын, дөрес юл сайлап, туган якларын онытмауларын телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Быел бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре аеруча куанычлы булды. Муслим гимназиясының 2 укучысы 3 имтиханны 100 балга тапшырды. Бу укучыларның гына түгел, укытучыларның һәм әти-әниләрнең дә уртак хезмәте нәтиҗәсе. Укучыларның уңыш сырын Гөлназ Җәлилова өйрәнде. Быелгы уку елы Муслим районы мәгарифенә зур уңыш китерде. Бердәм дәүләт имтиханнарында Муслим гимназиясының 2 чыгарылыш укучысы иң югары нәтиҗә күрсәтте. Ранис Гайсин химия фәненнән 100 балл җыйса, Әмир Дәүләтшин бер юлы 2 фәннән профильле математика һәм физикадан максималь нәтиҗә күрсәтте. Мин уйлыйм, мәктәпнең программасы 100 баллга җитеп бетмидер ул. Шуның өчен мин өйдә дә занимация иттем, мәктәптә дә. 8 класстан башлап мин үземне медицинада күрә идем. Әзерләнә башладым инде ОГАга 9 класстан ук. 10 класста без Венера Гайси белән класста занимация итә идек. Һәм бу елны инде каты ИГАга әзерләнә башладык. Бүген шул 100 баллны күргәчтен үз тырышылмаган нәтиҗәсен күрдем. Бик күп укучыларына имтиханнарда иң югары нәтиҗә алырга ярдәм иткән укытучы Венера Семенова бүген күбрәк үзенең шәкерте өчен куана. Мөгаллимнең төп миссиясе дә шунда бит. 8-9 класста безнең инде химия буенча нигезләр бирелә. Шул нигезләрне ул әйбәтләп үзләштергән дип уйлыйм инде мин. Ансыз егыны биреп булмасы. 11 класста бик нык каты шөгырьләнде. Безнең белән дә мәктәптә дә, үзе генә өйдә дә, бөтенесе дә баланың үзеннән тора. Үзенә максат куеп, шул максатка ирешә алам дип алга атлый икән, югары балны ала. Математика һәм физика фәннәреннән 100 баллык нәтиҗә Муслим районы өчен тәүге вакыйга. Әмир Дәүләтшин бу имтиханнарның икесендә дә иң югары күрсәткеч бирде. Укуда аеруча зур уңышларга ирешкәне өчен алтын медальгә лаек булган Әмирне бүген барлык укучыларга үрнәк итеп куярлык. 100 баллның еллар буе тупланган белем, даими хезмәт һәм үз көчеңә ышану нәтиҗәсе булуын исбатлаган егет ул. Я считаю, что одним из самых главных условий высоких баллов является постоянная системная подготовка. Я не готовился целыми ночами, потому что это могло бы испортить режим, поэтому я готовился понемногу, но каждый день и постоянно. Наши учителя достаточно профессиональны для того, чтобы подготавливать учеников к экзаменам на все 100 баллов. Пробные экзамены очень важны, потому что они помогают понять, на каком уровне подготовки ты находишься, помогают вычислить слабые стороны, чтобы в будущем улучшить свои знания в этих областях. Мен инде Әмирне 5 класстан алып укытам. Ул инде һәр вакыт түгел, кушкан эшне җиренә йиткереп эшли торган укучыбыз. Елдан ел үзенең тырышлыгын зурайтып, фән олимпиадаларында актив катнашып, нәтиҗәле урыннар алды. Аның эзләнүен күреп, төрле алымнарны кулланырга тырышуын, бер генә биремне дә эшләми калдырмауына күреп, горурланып, күзәтеп йөридем. Әмирнең укытучылары өчен дә бу имтиханнар зур сынау булган. Максатчан системалы эшнең әҗрен алар бүген бик сөенеп кабул итәләр. Мен 8 класстан бeri укытам.
Сразу өзі физиканы әйбәт біләйді. 11-де таңда тырышыра оқи башлады. 11-ші классын ортасында мен іштім, то, что Эмир өзіне сәл қой. Мен айтмады олған классташлар айттылар, то, что физиканы 100 балаға беруге. Шунан енді ол шул нейіне барып, беріп шығады. Оқушыны әйбәт результатқа әзірлеу үшін башта имтиханны өзіңе әйбәтләп шығара керек. Бүтін нишкерәкләрен біліп, әйбәтләп, шунан соңынан аңлатырға болады. Баланың уңышында гаилә җылысы һәм әти-әниләрнең ышанышы да зур роль уйный. Имтиханнарга әзерлек чорында аларның сабырлыгы, аңлавы һәм һәр чак терәк булуы укучыга үз көченә ышаныч өсти. Улыбыз Әмир элек-электән үк бик кызыксынучан бала иде инде ул. Без инде әти-әниләре, туганнары, бөтен гаиләбез аның инде шушы тырышлыгын күреп, аңа ничек тә булса ярдәм итәргә тырыша торган идек инде. Үсендереп килдек, мактап килдек инде һәрвакыт. Син булдырасың, син югарак дәрәҗәләргә дә ирешә аласың дигән кебек тәрбияләдек улыбызны. Мин инде бик ныгырланам улыбыз белән. Бүгенге көндә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен мөмкинлекләр киң. Әмма нинди генә юл сайланса да, һәр уңышның нигезендә тырышлык, сабырлык һәм белемгә омтылыш ята. 100 балл ул сан гына түгел, ә мәктәп укучысының хезмәтенә бирелгән иң югары бәядә. Әлеге чыгарылыш укучыларының уңышы яшьләргә дә көчле мотивация булып хезмәт итәр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Россиядә яшьләр көне бай һәм кызыклы тарихка ия. Ул Совет чорында ук башлангыч ала. Бәйрәмнең төп максаты яшьләрне бердәмлеккә чакыру, яшьләрнең уңышларын барлау була. Хәзер яшьләр көне күңел ачу чарасы гына түгел, бу көнне төрле фестивальләр, грант бәйгеләре, волонтерлык акцияләре һәм ярминкәләр дә оештырыла. Мөслимлеләр дә яшьләр көнен зурлап билгеләп үтте. Район хакимияте бәйрәмгә яшьләргә бүләк ясады. Мөслим гимназиясе базасында ГТО мәйданчыгы ачылды. Смело к цели без преград, будь готов всегда. ГТО мәйданчыгын ачу тантанасында район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов катнашты. Ул яшьләрне бәйрәм белән котлады һәм бер төркем егет-кызларга ГТО билгеләрен тапшырды. ГТО мәйданчыгының фундаментын ясаган МОЗ җәмгыятенең баш инженеры Рөстәм Шаяхматов район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Спорт комплексында мондай ГТО мәйданчыгы ачкан идек. Анда инде чыннан да бик күп кенә балалар, бик күп кенә үзебезнең райондашлар даими шөгыльләнеп тора. Һәм һичшиксез менә бу микрорайонда да бу ГТО мәйданчыгы ул мондагы яшәгән яшьләргә дә, өлкәннәргә дә физкультура белән шөгыльләнү өчен зур этәргеч бир дип ышанабыз. Мәктәптә укыганда инде спорт белән шөгыльләндем. Спорт шөгыльләнү кирәк бөтен кешегә дә. Ул сәламәтлек өчен дә кирәк. Минем балалар да, малайлар, ике малай инде минем икесе дә спорт белән шөгыльләнделәр, көрәштә йөрделәр. Һәр оныклар да шөгыльләнә башлады. Ике онук бадминтонда йөри, берсе көрәштә йөри. Әле берсе великирәк, ансы да Алла берсе. Гимназияда экологик отрядлар актив эшли. Экояз конкурсында җиңү яулаган гимназиягә Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Акбуй территориаль идарәсе башлыгы Марат Узаков диплом һәм кыйммәтле бүләк тапшырды. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сынгатуллин яшьләргә үгет нәсихәтен бирде. ГТО площадкасы ул комплекслы ГТО нормативларына туры килә торган спорт площадка. Бу спорт площадкасында спортчылар ярышларга әзерләнергә һәм ГТО нормативлары тапшырырга әзерләнергә була бу спорт площадкада. Аның барлыгы спорт площадкада 30-га якын тренажер. Мен инде чын күңелдән рәхмәтемне әйтәсем килә район хакимиятенә, Татарстан Республикасына һәм төзүчеләргә, шушы мөслим халкына шушындый эстетичный, матур, шундый комплекс төзеп биргән өчен. ГТО әйберләре бик кирәк инде ул, потому что көрәштә безнең физический подготовка кирәк, гибкость кирәк һәм алай булса да техника да кирәк инде. Татарстан беренчелегендә 3-нче урында калдым. Һәм республиканский үткән үзем сөйдә 2-нче урында калган идем. Символик тасманы кисеп ГТО мәйданчыгын ачык дип игълан иттеләр. Спортчы егетләр мәйданчыктагы тренажерларда эшләп тә күрсәтте. Яшьләр көне кич мизгел яшьләр үзәгендә дәвам итте. Биредә районыбызда эшләүче Мирас һәм Сарманнан килгән Дирол төркемнәре чыгыш ясады. Рок-группаны оештырдык. Ярты ел элек, яңа еллардан соң. Безгә
рок музыка ошый, чөнки ул активный, аңа бийсе килә. Нигә Тирол? Чөнки без нык не определились бер вакытта менә дустым Азат. Без Тирол дип атыйбыз әйткәне, жвачка күрсәтеп исемен. Үзебезнең мирас төркеме бик күңелле итеп, матур итеп чыгыш ясады һәм киләчәктә дә шундый бәйрәмнәр ешрак уздырылсын иде. Яшәр өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Бу инде әлбәттә җитәкчеләргә рәхмәт һәм инде әлбәттә үзебезнең Мөслимдә бүгенге көндә иҗат итүче, бүгенге көндә эшләүче яшьләргә дә бик зур рәхмәт. Чөнки инде бары тик Мөслимнең үсеше әлбәттә ул безнең яшьләребездән, әлбәттә бездән тора. Яшьләр һәрвакытта да алга омтылсыннар, һәрвакытта янып, көеп яшәсеннәр үз районыбыз өчен. Лайыклылар бүләкләр дә алды. Бер төркем яшьләр Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгының һәм район башлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Мөслим гимназиясының физик укытучысы Арина Тәгъләмов район башлыгының мактау грамотасына лаек булды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Мөслимдә республика өчен уникаль проект үзешен төгәлләде. 10 көн дәвамында Казан, Санкт-Петербург, Екатеринбургтан килгән яшь режиссерлар, иҗатчылар Мөслим урта мәктәбе һәм Мөслим гимназиясе укучылары белән миниатюр спектакльләр әзерләде. Узган атнада әлеге тамашаларның премьералары узды. Тулырак Гөлнә Җәлилова репортажында. Ул шәһәрдән чыгып берәр тыныч җиргә барасың килсә, мин әлбәттә Мөслимне сайлар идем. Мөслимлеләр яшь иҗатчылар әзерләгән 2 үзенчәлекле спектакльне тамаша кылды. Мөслим урта мәктәбе укучылары Шит код спектаклендә бүгенге яшүсмерләрнең уй-фикерләрен, хыялларын һәм борчуларын ачып салса, гимназиялеләр Ирак Мөслим спектакле аша тамашачыны киләчәккә сәяхәткә алып китте. Авылның 20-30 елдан нинди булачагын үз күзаллаулары аша бәян итте. Әлбәттә без монда 10 көн алдан килдек, ләкин 10 көне дә спектакль кую түгел. Башта бер атна без балалар белән тренинглар уздырдык, төрле практикалар уздырдык. Алар белән дуслашырга тырыштык. Монда кастингларда алдан язылган сценарий да юк. Һәм нәкъ менә шуның белән бу бүгенге театр сәнгатенең иң заманча формаларының берсе булып тора. Мин сәхнәдә үзем 6 яшьтән бирле мондай яшь бөреләрдә, нәфис сүз, шундый конкурсларда 6 яшьтән йөрим. Бу проект миңа бик күп үземә опыт, белем бирде. Һәм мин үземне ничек сәхнәдә хис итәргә һәм ничек концентрироваться итәргә, шундай белемнәр үземә алдым. Мин бүген ученый булып катнашам. Минем мондай спектакльләр күргән юк иде. Миңа бик ошый мондай спектакльләр. Мин үземне тотарга өйрәндем. Безгә күп тренинглар үткәрделәр. Без ничек каушамаска, ничек үзебезне тотарга өйрәндек. Видимо-невидимо проекты кысаларында куелган спектакльләр яшүсмерләр өчен генә түгел, өлкәннәр өчен дә зур әһәмияткә ия. Әлеге проектта катнашу мәктәп укучыларына гына түгел, алар белән бергә эшләүче педагогларга да зур тәҗрибә биргән. Санкт-Петербург һәм Казан шәһәреннән килгән танылган режиссерлар 10 көн дәвамында безнең балаларыбыз белән репетиция ясадылар. Алар балаларыбыз белән уртак телне бик тиз таптылар. Әлеге проектта катнашу балаларыбызның киләчәгенә бик файдалы булыр дип ышанабыз. Аларның сәләтләрен үстерү өстендә безнең режиссерларыбыз зур эш алып бардылар. Минем Мөслимдә бер кайчанда булганым юк иде һәм мин шаккаттым никадәр монда ачык кешеләр. Һәм монда менә җитәкчелектән алып, безне якты йөз белән каршы алдылар һәм бөтенесе белән ярдәм итәргә тырыштылар. Балаларга кадәр балалар да ачык, алар дөньяга якты күзләр белән карыйлар. Иң мөһиме шул, бу спектакльләрдә балалар әйтергә теләгән фикерләр яңгырады. Аларны борчыган һәм кызыксындырган темалар күтәрелде. Үсеп килүче яшь кешегә кайчак үзенең тавышы мөһим икәнен һәм аның чыннан да ялгыз түгеллеген аңлау гына да җитә. Минем өчен бу яңа юнәлеш. Мин мәсәлән театр дигән әйберне классик әсәрләрнең зәңгәршәле дип күз алдына китерәм. Бу инде социаль роликлар формасында балаларның эчке халәтләрен чагылдыра торган кичкенә эскизлар. Әлбәттә бик уңышлы дип әйтер идем мин, һәм без бу тәҗрибәне яңа уку елыннан әти-әниләр университетында да күрсәтербез дип уйлыйм. Яшь артистлар үз иҗатларын Казан сәхнәсендә тәкъдим итте. Бу спектакльләр безгә гадәттә сүз йөртелгән, әмма фикерләрен һәр чак тыңларга әзер булмаган яшүсмерләрнең тавышын ишетергә мөмкинлек бирде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.